Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатиналуга таба койбір темалар турында. Барысы да әйләнеп кайта, шәһәрдә битлек режимы кодгыйлана. Акча таләп итеп кирәкле тукталыштан ерак алып китәм. Чолылар яна пассажирлар ташуу оешмасына зорлана. Ремонтланган юл күз алдында җимерле. 14-нче микрорайонда яшәүчеләр юлларга канәгатьсезлек белдерә. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 28 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның яңа очраклары теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 7 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7417 очрагы теркәлде. Аларның 6318 терелгән, 20-се узган тәүлектә. Битлекләрне салып куркыныч турында оныттылар. Чаллыда коронавирус буенча хәлнең чын торышын яшермичә, халыкка оператив рәвештә җиткерергә кирәк. Мондый йөкләмәне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев Роспотребнадзор һәм шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе башлыкларына белдерде. Битлек режимын катгыйландыру һәм чикләү чараларын мөмкин кадәр яңартуга әзерлек турында алдагы сюжетта. Ішкі эшләр идарәсендә шәһәрдәшләрнең маска режимын тулысынча үтәүләренә ирешеп булмый дип билгеләп үттеләр. Хокук сакчылары атна саен билгеләнгән санитар таләпләрне үтәмәү буенча 400-гә якын кагыйдә бозучыны ачыклый. Всего с начала действия ограничительных мероприятий на сегодняшний день составлено 13,5 тысяч протоколов. Из них более 12,5 тысяч рассмотрены в городском суде. В результате 93% нарушителей получили административный штраф. Не без внимания остается и привлечение собственников, арендаторов коммерческих объектов. Так, в отношении юридических и должностных индивидуальных предпринимателей составлено 465 протоколов. Из них почти 400 рассмотрены в суде. По 228 делам принято решение о наложении штрафов. К слову, для юридических лиц самый большой наложенный штраф составляет 100 тысяч рублей. На индивидуальных предпринимателей и должностных лиц по 30 тысяч рублей. Чаллыда кешеләр күпләп җыела торган урыннарда күзәтчелек көчәйтелде. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев җәмәгать транспортын йөртүчеләр белән профилактик әңгәмәләр үткәрергә кушты. Инфекция таралу үсеше ил төбәкләр буенча бара. Шәһәр мэры сүзләренчә, Чаллы шәһәре федераль трассалар киселешендә урнашкан, аннан көндә вирусны таратучы кешеләр йөргә мөмкин. Ситуация сложная, напряженная. Она не улучшается, мы это видим. И в столице нашей Родины, что происходит. Не случайно с сегодняшнего дня ушли дети на каникулы. Есть определенные превентивные меры, которые приняты руководством столицы. Но я думаю, что это недалеко и к нам придет. Подрасслабились, думали, все, не все оказывается. Все возвращается, к сожалению, на круги своя. Шулай ук шәһәр мэры пассажир ташучы компаниялар һәм сәүдә үзәкләре җитәкчеләре арасында профилактик эш башларга, хәлгә җитди карарга һәм ягышлы авырлар санының артуына да күз йоммаска кушты. Лилия Гатиналуга, Мулярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Коллектив намазлар вакытында битлек кияргә һәм 65 яшьтән өлкәнрәкләргә мәчеткә йөрмәскә киңәш ителде. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте республика халкына саклык чараларын үтәү кирәклеге турында искәртә. Чаллы мәчетләрендә дистанцияны үтәү, битлекләр һәм шәхси намазлыклар булу мәҗбүри таләп дип хәбәр ителде. Шәһәрнең 9 мәчетендә оештырылган татар телен өйрәнү дәресләренә килгәндә, алар исә дистанцион рәвештә үткәрелергә мөмкин. Мөмкин булганча инде шушы саклану чараларына таянып, инде намазларыбызны да барачакбыз, һәм инде кулларны да барачакбыз. Ни өчен ремонтланган юл җимерелеп бара? Шундый сорау белән безнең Кайнар элемтәгә 14-нче микрорайонда яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Тик җимерелгән бордюрлар, ярылган урыннар һәм чукырлар монда бердән-бер проблема түгел. Тулырак калдагы материалда. Яңа балалар бакчасы һәм аның янәшәсендәге яңартылган территория озак шатландырмады. Бер елдан соң бирдә юллар җимерелде, чокырлар барлыкка килде. Шәһәрдәшләр моңа канәгать түгел. Я видел, что здесь работал гидромолот маленький. Считаю, что это гидромолотом были сделаны повреждения. Но на самом деле этот вопрос он актуален. Тагын бер проблема ул эчүче компаниялар. Көн сайын берничә кешедән торган төркем комплекс уртасындагы кечкенә генә скверда спиртлы эчемлекләр эчә. Участок инспекторларының аларда эше юк ди шәһәрдәшләр.
Тут очень часто, даже днем, например, вы можете встретить мужчин, которые просто сидят и распивают спиртные напитки. То есть мы, мамочки, гуляем, и я думаю, вообще многие, кто здесь живут, ну, не особо приятно, да. Если, мне кажется, более облагородить, то, может быть, тоже ситуация изменится. Хәлгә ачыклык кертер өчен без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Бирдә безгә якын арада 14-нче микрорайонда юл катламын һәм бордюрларны ремонтлау планлаштырмауларын хәбәр иттеләр. Ремонт дороги и ее расширение были проведены в прошлом году с сотрудниками МУПАД. Указанные повреждения механические и не относятся к видам гарантийного ремонта. Часть участка рядом с детским садом является придомовой и, следовательно, будет отремонтирована по программе «Наш двор» в последующие годы. Комплекста яшәүчеләргә асфальт катламының берничә сезонга чыдавына өметләнәсе кала. Илья Гатина, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Автобус йөртүче мәктәп укучысыннан акча таләп иткән, ләкин ул түләмәгәч, шофер малайны двигательләр заводында кадәр алып киткән. Халык арасында шау-шу тудырган бу хәл турында мәгълүмат социаль челтәрләрдә таралды. Шәһәрдәшләребез сөйләвенчә, укучы транспорт картасы белән түләргә теләгән, тик автобус йөртүче акчаны кулга бирүен сораган һәм баланы автобустан чыгармаган. Бу хәлне безнең тикшерү төркеме тикшерде. Жан авазы борчылган ханым шушы сүзләр белән социаль челтәрдәге язмасы хакында сөйли башлады. Ул иртәнге сәгать 8-дә 3-нче сыйныф укучысының үзәк тукталышында 35-нче микроавтобуска утыруы һәм мәктәпкә китүе хакында язган. Малай транспорт картасын сузгач, шофер агрессив җавап биргән. Водитель стал требовать с ребенка деньги, не остановился на нужной остановке и увез ребенка к заводу двигателей и там высадил. Ребенок заблудился. Менә бу тукталыш шәһәр читендә диярлек. Чаллылы сөйләвенчә, намуссыз шофер бу урында укучыны төшереп калдыра. Аңа биредән телефон аша геолокация ярдәмендә уку йортына мөстәкыйль рәвештә барып җитәргә туры килә. Нәтиҗәдә малай берничә дәресне һәм мәктәптәге иртәнге ашны калдыра. Без 35-нче маршрутта эшләүче шоферлар белән аралаштык. Һәрхәлдә алар бу хәлне ишеткәннәр тик аның дөрестлегенә шикләнәләр, чөнки бу хәлнең шаһиты табылмаган. Был ли этот инцидент, конечно, тоже это вопрос, в принципе. Да, может и не было этого. Но если народ даже не возмутился, вот, допустим, вот на домостроителей или где-то надо было выйти, вот толпа народу на завод едет, правильно? Хәлгә аңлатма бирүне сорап, без пассажирлар ташу җәмгыяте директорына мөрәҗәгать иттек. Бүген алар зыян күргән малайны эзләү белән мәшгуль дип аңлатты ул. Мондый шикаят белән аларга беркем дә мөрәҗәгать итмәгән. Я ищу ребенка, родители не выходят на связь. То есть родители к вам не обращались, да, на горячую линию? Не обращались. Если вы прочтете, там в комментариях написано: уважаемые родители, вот наш телефон, обратитесь к нам, мы будем разбираться по данному факту. 760526. Шәһәр хакимиятендә дә мондый хәлнең булуына шикләнәләр. Хәзер социаль челтәрләрдә таралган мәгълүматны прокуратура тикшерә. Шәһәр прокуроры Дмитрий Ерпилевка Татарстан Республикасының күзәтчелек ведомствосы башлыгы Илдус Нафиков шундый йөкләмә биргән. Бу хәл дөрес булса, автобус йөртүчегә җинаять җаваплылыгы яный. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 2020 елның 2 августында төнлә Чаллыда темпы заводы территориясында бушату төятү эшләре барышында 3 кранның металл конструкцияләре җимерелә. Нәтиҗәдә 2 кран йөртүче 61 яшьлек ир-ат һәм 49 яшьлек хатын-кыз зыян күрә. Алар умыртка сөяген сындырып реанимациягә озатыла. Ростехнадзорның Идел буе идарәсе Темпа Кама металлургия комбинаты территориясында 15-21 сентябрь көннәрендә прокуратура белән килешенгән планнан тыш тикшерүләр үткәрелә. 7 кран тикшерелә. Нәтиҗәдә сәнәгать куркынычсызлыгы өлкәсендә закон таләпләрен, гамәлдәге нормаларны һәм кагыйдәләрне бозуның 19 очрагы ачыклана. Предприятие тарафыннан хезмәткәрләрне әзерләү һәм аттестацияләүне үткәрү тәэмин ителмәве, сәнәгать куркынычсызлыгы таләпләрен үтәүдә җитәрлек контроль булмавы, юк тияү бушату эшләренә технологик карта эшләнмәве, кранның Ростехнадзор инспекторы катнашыннан башка эшкә җибәрелүе, рельсы юлларына планлы тикшерү үткәрелмәве һәм башка хилафлыклар ачыклана. Нәтиҗәдә Темпа Кама металлургия комбинатының юридик заты 200 000 сум, 3 вазифаи зат 60 000 сумлык административ җаваплылыкка тартыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Только 7 и 8 октября выставка распродажа из Пятигорска. Шубы из норки, мутона, дубленки, пуховики, кожаные куртки. Все по ценам фабрики со скидкой до 50%. Спеццена на мутон от 20 тысяч рублей. Сдаешь старую шубу, получаешь скидку до 10 тысяч. Бизнес-центр «Единство», 1 этаж. С нами будет тепло и красиво. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 750065. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 6 по 10 октября. Экспокама, проспект Автозаводский, 4А. На завод буровых установок «Автократ» требуются рабочие. Зарплата высокая. Телефон 8 917 397 58 57.